Әниле кызлы җырлыйлар да бергәләп репетициягә йөриләр. Эмилия балалар сәнгать мәктәбе укучысы. 6 яшеннән җыр белән мавыга. Бу сәләте аңа әнисеннән күчкән булса кирәк. Эльвира Кашапова Нурлат сәхнәсендә әле яңа йолдыз. Мин инде бала чактан ук җырлыйм. Безнең Зурәтиебез ул гармончы иде, Тальянда бик яхшы уйный иде. Менә һәрбер сабан туйга барганда, сеңелем белән икебезне үзе белән алып, безне шунда җырлата иде. Менә шуннан килгәндер инде ул. Әтием дә җырлый, башка туганнарым да әти ягыннан барысы да или берәр инструментта уйныйлар, яки җырлыйлар. Эльвира әни белән бала арасындагы мәхәббәт турындагы җыр яздыру теләге белән яна. Шул рәвешле әниле кызлы бәхет җыры дөнья күрә. Күптән түгел аңа клипта төшерәләр. Язмышның зур бүләге ул, әниле кызлы булыр. Мин кызыма, әни миңа охшар өченем табу. Кызым музыка белән шөгыльләнә башлагач, аны укытучысы бик мактый, яхшы җырлый ди инде. Менә аның белән кызым белән ике дуэт җырлыйсым килде инде. Именно менә әни белән кыз бала арасында нинди мәхәббәт булганын. Фаузия апа Мухамметовага звонить иттем дә, сорадым инде. Фаузия апа, миңа менә шундый сүзләр белән җыр яза әле дип. Миңа да ул тема бик якын диде, аның үзенең 3 кызы бар. Менә инде ул безнең өчен шундый менә матур сүзләр язып, көйен Альберт Галимуллин дигән яшь егет, яшь композитор көйен язды. Клипта Эльвира кызы һәм улы белән бергә төшә. Эмилия исә төп рольне башкара. Абыйсы Разил белән әнисен хыялындагы әкияти дөньяда күз алдына китерә. Клипта матур табигать күренешләре булса да, ул Ахрамаки студиясендә төшерелә. Сначала я не хотела сниматься в клипе, но мама меня уговорила, и я результатом клипа была довольна. Все мои друзья посмотрели этот клип, и всем это было приятно смотреть. Я чувствую себя маленькой звездой. Клип Казанда төшерелде. Ул студияда иде. Бөтен ясалган анимациялар ул ясалган. Клипны иртәнге 10-нан башлап кичке 10-га кадәр төшердек. Физик яктан арган булсам да, менә рухи яктан мин әлбәттә бик канәгатьләндем инде. Миңа бик ошады. Аның результатларын ай ярым көттек ахырсы. Мин инде аны бик көттем, күрәсем килде нинди булганын. Күптән түгел Казанда үткәрелгән балалар һәм талантлы гаиләләр хит парады конкурсында катнашып, гаилә ансамбле номинациясендә 2нче урынга лаек була алар. Шулай иттереп, әниле кызлы бәхет Кашаповларның җырлы киләчәгенә юл ачты.